Әлеге Фазымәсе ярминкәсе шарасы белән котлыйм. Бу эшне әлбәттә без Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнехановның күрсәтмәсен нигезендә эшлибез һәм әлеге эшкә җаваплы итеп шулай Бөтен дөнья татар конгрессы һәм Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы билгеләнде. Мин Марат Азатчыга аерым рәхмәтләрне җиткерәм Касыйб Күгәлеш исеменнән. Шын күңелдән, ихластан котлыйм, сәламлыйм. Монда һәрбер кеше үзенең урынын табырга тиеш, чөнки Фазымәсе ярминкәсе ул халык бәйрәме. Біз бергә, безнең көч, бердәмлектә бәйрәмнәр белән. Безнең бүтән татарстанның, татарларның гореф-гадәтләренә туры китереп, менә шушындай беренче тапкыр Казан шәһәрендә оештырылган Фазымәсе. Инде әйтәсем килә, Каз инде ул безнең менә бүген җырларда да әйтеп киттеләр, Казның гомере кыска дип аны яз көне Бәбкәдән күрсәтеп, менә яңа ел алдыннан инде бүтән авылларда электректән Фазымәсе ясап, бүтән халык берләшеп, бу инде бәйрәм авылларда халыкны бердәмләштергән. Һәм инде Каз белән бәйле безнең бик матур йолаларыбыз бар. Ул Каз өмәсе бит, ул турыда да сөйләшербез әле без сезнең белән. Безнең милләтебезнең һәр ел фасылында үзенең матур бәйрәмнәре булган. Һәм менә Каз өмәсе ул шул бәйрәмнәрнең, шул безне берләштерүче, аралаштыручы бәйрәмнәрнең берсе, ул үзе эш гамәле, үзе аралашу мөмкинлеге. Һәм шуңа күрә без инде бүген бөтенебездә диярлек шәһәрдә яшәсәк тә, бу форсаттан баш тартырга ярамый. Шуңа күрә Каз өмәсе бу Васил Гаязовичның иң кызыклы идеяларының берсе шәһәр халкын ничек берләштерергә. Нәкъ менә шушындай милли йолаларыбызны кире кайтарып, шуңа күрә республикабызда 45 район бар икән. Димәк, иң элек Татарстаныбызда казымәләрен барлык районнарда уздыра башлау. Ашыгыннан менә үзебез өйрәнгәч, шушы матур йолабызны илебез регионнарына, чит илләргә дә тарату, ел әйләнәсендә милләттәшләребезгә аралашу мөмкинлекләрен булдырып торырга кирәк. Телебезгә милли ризыклар кайтсын иде. Каз ярминкәләрендә без сезгә шундый мөмкинлекне тудырырга тырышабыз. Biz bugün tuğan avılıma jıyıldık. Fazıməsi yarminkəsin uzdırу proyektін birinci mərtəbə başlap jiberəbiz. Kazan halkı üçün. Bu bütün Dünya Tatar Kongresi'nin tağı bir zor proyektine əvrilib bara. Gelecekte biz uyluyuz bu proyektə bir 15 minə yaxın kişinin jıyırğa katlaşıcılarını. Hazır indi kildiler bizden türlü regionlardan, işmekerler, kazüstürüşçüler, Başkıstan'dan, Çuvaşstan'dan, Orenburg ülkesinden, Penza'dan, Mariil'den, hem bizim bunda Tatarstan'ın barlık rayonları da. Bigirek de Müslümanlar bik matur etip gelgenler Xarvat'tağışa, alardan şigülü minderler, sülgüler bilen, özlerin produksiyaları bilen, Sormanlılar bik matur etip gelgenler. Bu Tatar halkının turmuşunda, көңелендә Фазымәсе, әйнде ярминкәсе, тагы bir kat яңа ел алдыннан, яңа ел өстәленә зур мәртәбә булып, Татар казы, пешкән тәмле казы безнең балаларыбызга, ныкларыбызга сихәт булып барып җитсен дигән теләктә калабыз.
matur şara, bütün Dünya Tatar Kongresi tarafından uyuşturulgan Qoz ümesi yarminkesi. Elbette bu şara bizning Qozonimizda, shaharimiz o'rtasida birinchi topqir o'ta. İnşallah kelajakda bu yıla biz hem bu şarabız yıldan yıl kishayib, şu matur meydanchiqda bu ko'rinishni davom etarmiz deb ishonasimiz kelar. Albatta bunda bizning kelgan tomoshachilarimiz, qo'noqlarimiz qozni ham qoz etidan turli produksiyalar olalar, ham albatta oralashib har bir kishi o'zining tug'an yog'ina qaytgan kebek, mana shu qoz umasini esine tushirib, ham albatta mana jir-jirlab, biyu-biyib, bola shag'alari bilan ko'ngilashib, tamni qo'ynar shulpa ishib, bütün mümkünçilikni kullanıp bir yol etip gidelerler. Şuna göre barğızında bu zor bayramlar için ko'ngildan qutlayım. Hem elbette devamlı bulsun, kileşegi bulsun bizning bugünkü bayramımızning. Olma birli, olma şeşegip birli, boshqalarga ko'zda solming seni ko'rgandan beri. Olma ağaçları, sayri sandu ağaçları, sayri sağındıra boşları. Olma ağaçları, sayri sandu ağaçları, sayri sağındıra boşları. Eng ko'p qozni, eng ta'mli qozlarni ustida yetishtiramiz. Anda qoqlangani da var, tuzlusi da var, suvitilgani da var turlisinden. Bunda endi qoqlar tuban qoq bilan shahar xalqina o'zimizning tuban qoqdagi yaxshi sifatli produksiyamizni olib keldik. Qozlarning momig'in yulqib ishin olg'ash, umaning ikkinchi yo'lishi boshlangan motor shel yovliqlarin yopib, kishilikka kiya turgan bishmatlarin, motor bishmatlarin kiyib, qizlar kuyontalarga qozlarni osib su bo'yina ketganlar ayvet. Ming yıl ilik Tatarның turmuşunda paralel bargan, kullangan qozni osragan Tatarның bugungi kunda brend derecesine bizge qozni mingirge kerak. Ol çınap da Tatarның brendi. Şuna göre mine qoz osrov, qoz iti bilen sotuv itim. Qozның bütün mine ondan minderde yasibız. Hem indi onun iti delikates formasında kullandılar. Yani onun iti mesela stres geçirgen kişilerge, hem indi koy bir kişi nerva olunan intige, mene ondilarga da ol toksinlerini çıkarı için organizmden onun iti gerek. Qozni özümüzün turmuşumuzga koytarı, hem qozni osrov, onun indi aile bütçesini arttırı için de, hem şuluk vakitte özümüzge oşamlık itip kullanır için de bik gerek. Bismillahimizni aytib, mana hozir belishni yosay boshlaymiz. Mana bulay tishsang, belish tezroq pishadi. 2 soat yarim pishib turgan belish, soat yarimda pishib chiqadi.
бизибез. Менә булай. Менә хәзер, менә күрдегезме? Менә әле бу бизәк түгел. Хәзер менә шуны матур бизәк ясау өчен менә булай аласыз да, менә шулай икене, менә булай. Менә булай шиметеп куябыз. Чәчәк ясый торган әйберем бар. Менә бу түгәрәген каплыйбыз. Менә булды.